Сәлам, сәлам, дусларым. Исәнмесез, әниләр, әтиләр, әбиләр, бабайлар. Сезне барыгызны да мин әкият тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә Чыпчык малай чыр-чыр турында әкият сөйләячәкмен. Борын-борын заманда түгел, безнең көннәрдә Казаннан ерак булмаган бер авылда яшәгән ди бер чыпчык баласы. Аңа әни-әтисе яратып Чыр-чыр дип исем кушканнар. Көннәрдән бер көнне чыр-чыр. Безнең оя, оямыни, ошамый ул миңа дип кычкырган. Әнисе, улым, син нәрсә сөйлисең? Оябызга нәрсә булган? Моннан әйбәт ине белмим. Каян табырсың син? Чыр-чыр шырылдап, Начар дигәч, начар инде, дип пырылдап оясыннан да очып киткән. Очып барганда бер сыерчык оясын күреп, хуҗасыннан сорамыйча гына ояга кереп утырган. Шул арада сыерчык кайткан. Кем бар анда? дип сораган. Мин бу чыпчык, чыпчык булсаң, очып чык. Болай чит ояларда йөрмә, энем. Харап булырсың, дигән сыерчык. Ярар, ярар, мондый акыл сатуларны күп ишеттем инде мин, дип, чыр-чыр очып та киткән. Очып барганда, чыпчык малае каргаларның ояларын күргән. Һәм тиз генә берсенә кереп тә утырган, салмак җирдә тирбәләнеп. Ах, нинди яхшы ояларда яшәячәкмен, дип, чырылдап, җырлап та җибәргән. Кара карга аның җырын тыңлап торган да, чит ояларда болай йөрмә, кор, нигә монда утырасың? Иңә кайт, бар, дигән. Кара карга чыпчык баласына таба башын гына суйган. Тегесе коты чыгып, камышлыкка сызган ди. Дер-дер калтырап камышлыкта утырганда, күл өстендә кыр үрдәгенең оясын күреп алган. Тукта, тукта, бары, буш тора бит. Тукта, шул ояда яшәп карыйм әле мин дигән. Килеп кенә яткан була. Су күсесе шыпырт кына эләктереп тә ала аны. Чыр-чыр килеп, кычкырып, тырышып, ул су күсесеннән качкан. Куркуыннан ул кайсы якка очканын да оныткан. Ябалакка чак кына эләкмәгән. Туган үскән өенә канатларын көчкә җилпеп, кайтып егылган чыршыр. Беләсеңме, әни, мин бик күп ояларда булдым. Безнекеннән дә яхшырак оя бу дөньяда юк икән, дигән чыршыр. Менә шулай, дуслар, ярый әле чыпчык баласы өенә исән-сау кайтып җитте. Менә, ниһаять, чыршыр да үз өе иң матур, иң-иң яхшы икәнен аңлады. Дусларым, ә мин бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Һәм иң-иң матур, иң-иң яхшы өебезгә әти-әнием янына кайтып киттем мин. Сау булыгыз!